Қадірлі әбейім менім. Өзімні біле башлаганнан бирле, мен сенің жылы құшағыңда өстім. Сен мені зур, йымшақ ястығыңа яткырып, әліппи, тісси, жамхилеріні үйрәтә-үйрәтә йоклата идең. Ауыр, катлаулы, сугыш чорына туры килгән тормыш юлыңны да син миңа шунда сөйлидең. Ятим үсеп, куркыныч ачлык еллары кичереп, син 3 бала белән тол калган кешегә кияүгә чыгасың. Малайың туа, әйрең Гыйләҗ бабай. Бөек ватан сугышына китеп, кире әйләнеп кайтмый. Шулай итеп, 4 баланы кочаклап, япа-ялгызың, шуның өстәвенә колхозның 80 баш атын карап, япь-яшь килеш бер ялгызың шушы балаларны тәрбияләп, һәр берсен башлы күзле иткән бөек хатын-кыз, бөек ана син. Гайнел Хаят әбием. Театрда эшкә кергәч сүнгән йолдызлар спектакленә әтнә киенә яшьләр җырлый торган җидгән йолдыз җырының сүзләрен дә мин синнән ишетеп язган идем. Җидгән йолдыз җидәйләнә, җиде төн уртасында, җидгән йолдыз нурлары бар, ике бит уртасында.